Әфәрин КВН командасы. Қаршы алабыз. That's my fam, I'll hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Hayırlı kеш Akbar, сисәннәр misiniz dostlar? Сезнең каршыгызда бүген иң тикә районнан иң тикә 4 егет басып тора. Киттек. Кайда пилмәннәрне ясыйлар һәм ашамыйлар. Балташ! Кайда район главасы булыр өчен башта район главасының улы булырга кирәк. Балташ! Кайда иң яхшы юллар? Бездә түгел. Өчкете ту. Балташ! Әйе, бездә утмуртлар да бар. Кайда балта сүзенә ш хәреф истәсәң, район исеме килеп чыга. Эш балта! Балташ! Аграрныйның кайсы районыннан иң яхшы студентлар укый? Балташ! Әфәрин КВН командасы, без башлыйбыз. Салам алейкум! Дуслар, безнең беренче миниатюра әби семечки сата. Улым, килеле монда, килеле. Улым, килеле. Кара, сиңа семечки кирәкмиме? Сал аби. Мә, улым. Улым, килеле монда, килеле. Улым, кара, сиңа машина кирәкмиме? Юк аби, үземнеке бар. Улым, килеле монда, килеле. Улым, кара, сиңа кызлар кирәкмиме? Огы, карасы. Юк аби, кирәкми. Кирәкмиме? Улым, килеле монда, куя киттең. Килеле монда, килеле. Улым, кара, сиңа 2 бүлмәле квартира кирәкмиме Казанда, центрда? Бармы әллә? Юк инде, каян булсын. Тәк сөйләшергә кеше юк, шуңа чакыра. Улым, килеле монда, килеле. Куя киттең. Туйдырдың аби. Салам алейкум! Дуслар, devam итәбез. Киләсе миниатюраны объявисәм, хәзер зор шортлаячак. Шундый кызык миниатюра. Шунда без күлдек. Яшь парлар. Миңа үзенең күз яшьләреннән уялмый торган егетләр шуй. Минем кечкенә вакытымда песием бар иде. Мин мәктәптән кайткач ул үлгән иде. Ләкин миңа чүпрәкләр ошамый. Аны мин үтердем. Салам алейкум! Дуслар, сез беләсезме? Безнең Балташта иң мәрхәмәтле кешеләр яши. Карап үтик. Эй, сез нишләп җирдә ятасыз? Сез бит хәзер туңасыз. Эй, сез җирдә нишләп ятасыз? Сез бит хәзер туңасыз. Улларым, кара, сезгә 2 бүлмәле квартира кирәкмиме? Салам бу. Дуслар, devam итәбез. Дуслар, devam итәбез. Обаманың ак йортында булган хәл. Джонни, Әйе, Барак Обамыч. Джонни, беләсеңме, минем бер проблемам бар. Мине татарлар яратмыйлар. Нигә икән? Белмим, Барак Обамыч. Беләсеңме, Джонни? Минем дә бит Мәчтүрә әбинең чәен эчеп, телемне пешерәсем килә. Минем дә бит ак таныш егетләре белән девяткада утырып, салаватның җырларын җырлап йөрисем килә. Минем дә бит бәлеш ашаганда иң тәмле җимешләрен генә тит-тит-тит шүпләп ашыйсым килә. Беләсеңме, Джонни? Минем бит татарларның байлыгын беләсем килә. Нәрсә, Барак Обамыч, безнең нефть бетте, что ли? Ие.
Дуслар, дөресен генә әйткәндә, Татарстан нефт белән генә түгел, милләте һәм теле белән дә бай. Эй, Рүзәл, безнең соңгы сүзен нәрсәгә абам әйтә? Аның да бит татар буласы килә. Афәрин КВН командасы. Әгәр дә театр яктыга нурга илтсә, КВН ул яктылык һәм нур. Рәхмәт, дуслар.